Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim ajma'in. Abdurrahman тугас силәргә дигәч инде теге безгә үрнәк булган буынны карар китергә туры килде инде бер-ике тормышларыннан бер-ике сүрәтне шушы сахабаларның радиллаһу анһум. Беренчесе инде бик кызык bir шундый вакыйга Саид ибн Гамир аль-Джумахи дигән сахаба була радиллаһу анһу. Һәм алар Умар радиллаһу анһу вакытында аны Хомс шәһәре белән идара итәргә куялар. Умар радиллаһу анһу янына бер делегация килә һәм ул анда шушы шәһәрнең иң хәерчеләренең исемлеген кертергә куша. Һәм моңа язып керткәч, ул укый башлый. Фәлән угы фәлән, фәлән угы фәлән һәм Саид ибн Гамир килеп чыга. Субханаллах ди, бу кем соң ди? Бу безнең ди әмиребез ди. Сезнең әмирегез һәм ул иң хәерчеме ди? Әйе диләр кешеләр. Аллаһ белән ант итәбез, аны атналар буе йортында ризык пешми ди, булмау сәбәпле ди. Умар радиллаһу анһу елап җибәрә һәм хәтта инде әйтелә, күз яшьләре аның сакалларын чылатты ди. Соңыннан Умар радиллаһу анһу миннән аңа сәламымны җиткерегез ди һәм бер кечкенә генә янчыкта инде акча җибәрә, динарлар җибәрә, алтын акча. Һәм Саид ибн Гамир радиллаһу анһуга шушы хәбәрне җиткергәч, инде ул Умар радиллаһу анһуның сәламын җиткергәч, ул инде сәламын кайтара һәм янчыкны алып ачып караса, анда динарлар ди. Һәм аның шул хәтле теге кайгы төшкәндәй инде битләре каралып китә һәм инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун ди. Өенә кайта, хатыны бөтенләй бетерешкән инде, гел кайгылы хәлдә, хатыны әйтә нәрсә булды ди. Кайгы килде ди. Тегесе инде аны уйлап тормый, әллә ди мөэминнәрнең әмире үлдеме ди. Юк ди, аннан да зуррак кайгы килде ди. Нәрсә булды ди? Әллә мөселманнар сугышта җиңелделәрме ди. Юк ди, аннан да зуррак ди. Фитнә безнең өебезгә керде ди. Фитнә минем ахиратымны юк итер өчен керде ди. Һәм безнең йортыбызга ул ди ияләште ди. Һәм инде хатыны әлбәттә Саид ибн Гамир шушы динарлар турында әйтә инде. Ләкин инде хатыны берәй дә белми. Бәйди аннан котыл ди алайса ди. Син миңа булышасыңсың ди. Әлбәттә булышам ди. Һәм инде теге бер янчык акчаны чыгарып куя. Кечкенә генә янчыкларга бүлгәләп, үзләренең дә хәерчеләр кешеләргә таратып бетерәләр. Икенче тапкыр Умар ибн Хаттаб тагын шушылай итеп бер янчык җибәрә һәм инде монсында хатыны инде янчыкта нәрсә барын белә инде әлбәттә һәм әйтә: "Әлхәмдүлилләһ ди, Аллаһ Тәаләгә макталар булсын, безне байытты ди, синең хезмәтеңнән безне инде котылдырды" ди. Саид ибн Гамир әйтә: "Менә моны ди тагы да яхшырак итеп тотырга телисеңме ди? Ничек соң ул ди?" Тегесе әйтә инде: "Аллаһ Тәаләгә ди бурычка бирербез ди." Ягъни бу дөньяда инде Аллаһ Тәаләгә, Аллаһ юлында садака бирү, Аллаһ дине өчен садакалар бирү, малны тоту, ул Аллаһ Тәаләгә бурычка биргән кебек, чөнки Аллаһ Тәалә иншаллаһ ахираттан савапларын насыйп итә. Һәм инде хатыны әйтә нинә, иренә җүзита хайран ди. Сиңа Аллаһ Тәалә ди хәерле җәзасын насыйп итсен ди. Һәм инде менә шушы, монсы инде беренче сүрәт, икенчесе инде бәйле Ибраһим алейһиссалам белән һәм аның улы Исмаил алейһиссалам белән. Без беләбез бит инде Ибраһим алейһиссалам калдырып китә малайын, хатынын Хаҗарны. Һәм инде ул беренче тапкыр гына очраша дип әйтәләр. Менә шу курбан вакыйгаларыннан соң Ибраһим алейһиссалам бер-ике кат килә Мәккәгә һәм инде улын өендә тапмый. Ләкин инде бу вакытта Исмаил алейһиссалам өйләнгән була. Хатыны кырына керә, килене кырына һәм инде тормышларын ипләп кенә сораштыра башлый. Ничек яшисез ди, тормышыгызга җитеп барамы ди. Тегесе инде керешә, зарлана башлый. Әй ди, акчабыз җитми, хәерчелек тегеләй булай дип инде зарлана башлый. Һәм Ибраһим алейһиссалам әйтә: "Иреңә әйт ди, тупсасын алыштырсын" ди. Һәм инде чыгып китә. Шуннан соң Исмаил алейһиссалам кайта, берәү дә килмәдеме ди. Теге хатыны әйтә: "Бер карт килде һәм сораштырды инде әзрәк ди." Теге Исмаил алейһиссалам да аңа бала әтисе икәнлеген һәм әйтә нәрсә әйтте, ул инде киңәш бирде ди. Ул ди синең тупсаңны алыштырырга кушты ди, иңен ди. Тегесе әйтә инде: "Бу минем әтием, бу безнең аерылышуны аңлата" ди.
Икенче кат килгәндә янәдән Исмаил алейхиссалам өйдә булмый, ләкин инде яңа килене өйдә була. Һәм инде Ибраһим алейхиссалам сорый, ничек яшисез ди. Тегесе әйтә, Аллаһның биргәненә шөкер, җитеп бара, Аллаһка шөкер дип инде Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнәләрен әйтә. Һәм инде Ибраһим алейхиссалам киткәндә әйтә, иреңә әйт тупсасын ныгытсын ди. Монда да без бер файда күрәбез. Менә бу Ибраһим алейхиссаламның, Исмаил алейхиссаламның бит инде аның җәмгыятьтәге урыны үзгәрмәде, аның акчасы барлыкка килмәде, ул шул халәттә кала бирде, ләкин беренче сүрәттә хатыны зарланды, икенче сүрәттә икенче хатыны шөкер итте. Чөнки инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткәнчә дә, һәрбер җан аңа бирелгән инде малны алып бетерәчәк ди. Ничек кенә сәбәп кылуына карамастан, язганнан артыгы керми һәм инде киме дә керми. Аннан соң инде тагын бер хөрмәтле сахаба, хатын-кыз Әсма бинт Әби Бакр радиллаһу анха белән бәйле, аның инде гомумән дәрәҗәсе бик зур була. Ул әтисе сахаба, ире сахаба, сеңлесе сахаба, улы сахаба була. Ул 100 яшькә хәтле яши. Һәм инде әйтәләр, 100 яшькә җитүенә карамастан, аның авызындагы бер генә теше дә төшмәде һәм акылы беренчелектә инде китмәде ди. Ягъни менә монда бер вакыйганы гына сөйләп китәсе килә. Әсма радиллаһу анха инде карт хатын була, инде ул сукрайган була. Аның Язид ибн Язид үлгәннән соң инде, ягъни минең Мугавияның улы үлгәннән соң, менә бу Хиҗаз җирләре, Гыйрак җирләре белән идара итү Габдулла ибн Зубайрга Әсманың улына күчә. Һәм инде Умавилар Габдулмалик ибн Марван килә, шушы идара итәргә, һәм Умавилар зур гаскәр җыеп, аның инде башлыгына Хаҗҗаҗ ибн Юсуфны куеп, инде Әс-Сакафины җибәрәләр Мәккә җирләренә. Бу Габдулла ибн Зубайр радиллаһу анху Мәккә җирләренә, харам территориясенә кирип, инде сакланырга мәҗбүр була. Һәм инде Хаҗҗаҗ Мәккә территориясе дип тормый, шушында инде катапультлар белән инде кулланып, Кәгъбәтуллага ук нитә, зур-зур ташлар җибәреп, ниләргә каршы сугыша. Һәм Абдулла ибн Зубайр радиллаһу анхуның инде яшеннәре, аның булышучылары берәм-берәм инде үтерелә бара, кайсы берсе качып китә, кайсы берсе инде Хаҗҗаҗның вәгъдәләренә ышанып, аның янына чыгалар. Һәм Абдулла ибн Зубайр радиллаһу анху шамалы инде тиз озакка бара алмый, нашы каршы тору һәм инде әнисе кырына китә. Әнисеннән кайбер инде киңәшләр сорар өчен. Һәм алар арасында инде шундый сүзләр була. Әй әнием ди, нишлим микән? Әгәр дә мин каршы торсам, 2 сәгатьтән артык каршы тора алмабыз ди. Шуңа карап безгә инде Хаҗҗаҗ ди, кайбер дөнья байлыклары да вәгъдә итә ди, әллә аңа бирелергәме ди. Әнисе әйтә, әгәр дә син ди хаклык өчен көрәшкән булсаң ди, синең иптәшләрең кебек азакка хәтле сугыш көрәш инде ди. Ягъни үтерелгән иптәшләрең кебек ди. Әгәр дә акча өчен сугышсаң ди, бик азга саткансың син шушы динеңне ди. Һәм инде шушы сүзләрдән соң Габдулланың инде авызлары ярылып китә һәм әнисе, әй әнием ди, мин инде бу бәлки безнең соңгы очрашуыбыздыр, соңгы күрешүебездер ди. Киләле мин сине ди, нитә, убып алам ди. Һәм инде тезләнә, әнисенең кулларын, аякларын үбә башлый. Әсма радиллаһу анха инде Габдулланың, үзенең улының инде башларын исни ярата һәм менә улай итеп тәненнән тотканда бер катай бергә төртелә. Нәрсә бу ди? Бу ди мине саклый торган кием ди. Кальчуга инде шушы исемен ничектер саклый торган кием ди. Ни өчен кирәк бу ди? Сиңа ди. Бу ди синең күңелең тыныч булсын өчен ди. Юк ди, бар салып ташла, чөнки җәннәткә омтылган кеше булай кием ди. Аннан соң ди сине утыра калсалар ди, киң кием ки ди, гавратларың ачылмасын ди. Һәм инде әнисенә зур рәхмәтләрен әйтеп, инде чыгып китә. Абдулла ибн Зубайр шушы дине өчен көрәшергә. Әсма радиллаһу анха инде артыннан дуга кылып кала. Эй Раббым, улымның көннәр буе баскан, төннәр буе торгызган намазларын заяга җибәрмәсәң иде. Эй Аллаһ, минем улымның Мәккә һәм Мәдинә исселәрендә көннәр буе ураза тотуларын заяга җибәрмәсәң идең, үзеңнең рәхмәтләреңә ирештерсәң идең ди. Чынлап та 1-2 сәгатьтән инде
Габдулла ибн Зубайр үтерелә. Һәм инде озак та үтми, бер-ике атнадан соң аның әнисе Әсма бинт Әби Бакр радиллаһу анха вафат була. Һәм инде менә шушы мисалда без күрәбез, ата-ананың балаларына биргән киңәше, урынлы киңәшен күрәбез. Һәм инде күпчелек вакытта бала-чага дип әйтик инде, чөнки ул 40-ка җитсә дә бала-чага булып кала инде әти-әнисе өчен. Күпчелек вакытта алар әти-әнисенең киңәшенә мохтаҗ, һәм инде менә шушы вакытта яхшы, дөрес, туры юлга күндерүче киңәшне бирү әлбәттә зарур мәсьәлә булып торадыр. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга иман, тәвфиқ, һидаят, истиқамат насыйп әйләсә иде.